Bu элекеге Горький исемендәге мәдәният йортаны 1954 елда ук төзиләр. 90 елларда монда төнге клуб булганнан соң аны ябалар һәм шуннан соң бу бина ташланды хәлгә килә. Аның территориясендә бик күп ачык коеларны күреп була. Биредә яшәүчеләр өсте ачык әлеге коеларга балалар төшеп китәргә мөмкин дип борчыла. Алар мондый фаҗигаләр Казан, Чиләбе, Уфа шәһәрләрендә булды бит инде диләр. Куркыныч, конечно. Ул пешеходка да куркыныч, машина белән дә куркыныч. Дети маленькие. Кичкенә балалар егылып төшәргә мөмкин. Аларны кем коткарыр? Монда бит кеше дә йөрми. Дети разве смотрят под ноги? Балалар бит аяк асларына карап йөрми. Кое өсләрен әлбәттә ябарга кирәк. Монда юнтык сулар өчен ясалган дистәләгән коеның өсте ачык, аларны беркем дә контрольдә тотмый диләр. Кайберләренең тирәнлеге 2 метрга кадәр җитә. Фаҗига килеп чыкмасын өчен кешеләр коеларны такталар белән каплап куйган. Әмма бу гына проблеманы хәл итми. Янәшәдә генә балалар сырхауханәсе һәм мәктәп бар. Бирегә бик еш кына машиналарны да кертеп куялар икән. Машиналар да шулай инде. Кеше килде. Машиналар имгәнергән может. Куркыныч. Инде берничә машинага зыян да килгән. Бу хакта әлмәтләр социаль шелтәләрдә дә яза. Халык контроле хезмәтендә дә гариза калдырганнар. Кое капкычларын тимер-томыр итеп тапшыру өчен урлыйлардыр диләр. Әмма бу гына әлеге мәйдан хуҗаларын җаваплылыктан коткармый. Здесь раньше же, помню, молодежный клуб был. Бу урын ташландык, тәртипкә китерергә кирәк. Элек монда яшьләр клубы иде. Кеше күп яши торган микрорайонда ничек шундый куркыныч чокырлар барлыкка килгән. Бу сорау белән без район башкарма комитетына мөрәҗәгать иттек. 2 ел элек әлеге бинаны балалар һәм яшьләр эшләре идарәсе карамагына тапшырганнар. Хәзер алар ишек алды төзеклеге өчен җаваплы диделәр. Ни өчен соң алайса бу урын куркынычсызлык таләпләренә туры килми? Быел май айында без инде шул люкларны кирдән ябып йөргәнек. Әлеге люкларны, тимер люкларны урладылар һәм бетон люклар куеп имештер узак торулар дип өметләнә идек. Менә күрәбез, алар да узак тормадылар. Шуңа күрә хәзер вакытлыча гына без аларны каплап куйдык. Алла бирсә, якын вакытта гына бу проблеманы решать итәбез, хәл итәбез. Башкарма комитетта якын арада бу урынга чыгып, өмәдә уздырачакларын әйттеләр. Әлмәттән Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.